Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген атнаның иң матур, иң изге көнендә эфирдә сезнең белән мин Назым Сәфәров булырмын. Гомер буе халкым, милләтем, өммәтем дип яшәгән шәхесләр шөкер Татарда аз түгел. Иң авыр вакытларда да, эшләр җайлы гына барганда да без аларның канатлы фикерләренә таянабыз. Гамәлләребезне аларныкы белән турылыйбыз. Шуңадыр алар фанилыкта күп гына гомер кичерсәләр дә, буыннан буынга күчеп килә торган халык хәтерендә яшәүләрен дәвам итәләр. Татар көрәшен аның халкына хас сыйфат дәрәҗәсенә җиткерүдә армый-талмый хезмәт кую белән генә түгел, Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстанда яшәүче халык вәкилләренең туган телләрен саклау һәм үстерү комиссиясе рәисе буларак та бәһаләп бетермәслек эшләр башкаручы Марат Гатыйф улы Әхмәтовның берсе көнгә туган көне. Сезгә бүген шул уңайдан әзерләнгән видео язма тәкъдим итәбез. Хәсән Шәйх җырга лаек, кырлар урманы белән, Хәсән Шәйх җырга лаек, данлы уллары белән. Шагыйрьләр әнә шулай данлый Арча районының Хәсән Шәйх авылын. Чыннан да горурланырлык уллар үскән әлеге әкияттәге кебек гүзәл табигать почмагында. Менә шушы идәгенә дә исемнәре Татарстан тарихы китабына язылган шәхесләр тәрбияләнгән. Шуларның берсе Татарстан Республикасының Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов. Аны белмәгән, исемен генә булса да ишетмәгән кеше мөгаен Татарстанда юктыр. 20 ел буе республикада иң четерекле тармакларның берсе булган авыл хуҗалыгы белән уңышлы идарә иткән җитәкченең бармаган авылы калмаган. Ул аларны җәяүләп йөреп чыккан дисәң дә ышанырлык. Икмәк булса гына җыр була дибез. Ә җыр моң ул газиз телебездә. 2020 елдан Марат Әхмәтовка әнә шул көн кадагындагы мәсьәләне хәл итү вазифасы йөкләнә. Төгәлрәк итеп әйтсәк, Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия рәисе итеп билгеләнә. Ул аны вазифа буларак кына башкармый, намус эше итеп карый. Ничек икәнен гомер баскычларын барлаганда тәфсилләбрәк сөйләрбез. Әлегә сүзебез һавасын ипигә ягып ашарлык, тешләргә кереп йөдәткән нигезгә, туган авылга барып тоташа. Күркәм табигатьле Хәсән Шәйх авылында Сара апа белән Гатыйф абыйларның нәкъ җырдагыча 5 шатлыгы булып, 5 баласы үсә. Үрнәк, укытучы гаиләсе буларак абруй казанган Әхмәтовларның балалары да көткән өметләрне аклый. Берсе дә йөзгә кызыллык китерми, укытучы баласы исеменә тап төшерми. Мансур исемле уллары әти-әни һөнәрен дәвам итеп укытучы һөнәрен сайлый. Энем кичкенәдән укуга хирыс булды, мин күбрәк уйнарга ярата идем дип искә ала өлкән абыйсы балачак елларын. Ул китаплар укыды, ул 6-нчы классларда, 5-6-нчы классларда укыганда әдәбиятны, телне, шул укыды китапларны. Без инде аптырый торган идек, без уйныйсы килә, уйнарга чакырады идек. Без инде ул ябышып, укырга тырышып, укып, шәмбәдән чыкмыйды дип уйлаган. Яран гөлләрен яратучы Сара апа һәм сугыш ветераны дәһшәтле Ленинград блокадасын кичергән Гатыйф абый балаларына карата бик таләпчән булуы аңлашыла. Аның асыл мәгънәсе тәрбиягә күнектерү. Икесе бик таләпчән иде, Аллаһка шөкер. Аллаһка шөкер, күңелле шуңлыктан күңелле булды. Теге балалар юаш булсалар, таләпчән булмасалар, без булай ук карьера үсмәс идек. Марат министр булмаса да кешегә файда китерә торган һөнәр иясе булыр иде дип искә ала әниләре Сара апа сүзен Финсур абый. Әйе, аның бер утырганда китапның 100 битен укуы, гомумән белемгә омтылуы эзсез югалмый. Башлангычта укыганда да, Таузар мәктәбендә дә аның рәсеме мактау тактасыннан төшми. Яраткан укучыларымның берсе иде дип искә ала аны Түбәнкенә мәктәбендәге укытучысы Розалия апа. Класстагы bütün мероприятиеләрдә ул башлап йөрүче булды. Аның иптәш егете икенче Әхмәтов бар иде. Алар ике Әхмәтов бик актив укучылар булдылар алар.
Марат Котович ул бит укытучыларны ихтирам итә, бик хөрмәт итә ул. Мәктәпне, укытучыларны бер кайчанда онытмый. Гомер яшәгән сайын алар күңелгә ничектер күбрәк сагыну белән, күбрәк юксыну белән керә бара. Һәм ничектер безнең буын үскән чорда укытучы ул җәмгыятьнең дә, авылның да, тормышның да нинди бер рухи идеалы кебек кабул ителә иде. Һәркем бит инде шуңа охшарга тырыша, менә укытучым кебек булсаң иде дип. Яраткан укучы итеп кенә түгел, яраткан җитәкче иде дип тә искә ала Балтачлылар Марат Әхмәтовны. Тумышы белән Арча районыныкы булса да, бар булмышы мәктәп елларынан башлап беренче хезмәт чыныгулары, хезмәт баскычы буйлап беренче күтәрелүләре, уңышлары, табышлары Балтач белән бәйле булганга, ул үзе еш кына мине Балтач үстерде дип кабатларга ярата. Балтачлылар исә ул Балтачны үстерде дип исти. Университетны да үз тырышлыгы белән кызыл дипломга тәмамлагач, иң әүвәл ТАССРның Балтач районы Чапаев исемендәге колхозда ветеринария табибы булып эшли башлый. Марат булып эшләгән чор үткәндә калган. Авыл күрке булып утырган әлеге агачлар хәзер ерактан ук сәлам бирерлек булып үскән. Ә ул чакта әле бөгелүчән, куак кына иделәр. Монда бездә бит врач булып эшләде ул. Шул вакытта бергә эшләдек инде. Без үзләр симерттек. 50 баш үгез карадык. Итәкчеләр дә әйбәт Зарла торган кеше булмады бердә. Бик тырыш булдылар. Тырыш әйбәт эшләде. авыл халкы да бик тырыш инде. Йомшак сүзле инде. Аннары белемле инде менә, белемле. Яшь булса да, уртак тел таба белгән гадел һәм таләпчән Марат Әхмәтовны 24 яшендә алга хуҗалыгына рәис итеп куялар. Ул чор өчен феноменаль күренеш. Лотфулин Җәүит дигән кеше эшләгән. Ул үзе партия секретарь булып эшләгән Мая колхозында. Аны алдылар. Марат Ошны китерделәр. Әле ул аны малайсытып, менә документларым бар иде, шулар белән шәп бар дип кабинетка кертмичә дә ачкычта бирмичә иде әле. Ну аңа дагы кимсенмәде Марат Ковач. Ул яшьлеге белән, не белән, энергиясе белән ныклап тотынды ул. Карапка нинди исем бирсәң, шулай йөзә диләр бит. Алга хуҗалыгы исеме кебек үк тормыш диңгезендә батмый, гел алга бара. Бу чорда авылларның иң әһәмиятле социаль мәдәни мәсьәләләре хәл ителә. Хуҗалык чын күтәрелеш, яңарыш чоры кичерә. Җитештерү арта, районга гына түгел, республикага билгеле хезмәт алдынгылары үсеп чыга. Әлбәттә, хәзер аны 1978 елгы белән чагыштырырлык та түгел. Ул вакытта әле предприятиеләрнең йөргә техникасы да булмады. Үзе Хасан Шаяхтан йөреп, ул тумышы белән Хасан Шаях авылына моннан 3 километр түбәндә тора. Дәтә тракторы белән кышкыны пычракларда шуның белән төшереп куялар иде. Аннары Махатис дигән тракторист бар инде. Давай семени итеп җитәрсең. Аңар обязательно 4-тә, монда 5-тән әрәт була. Монда булырга тиеш. Шундый ниләрдә эшләде. Югары Шубан һәм Түбән Шубан авыллары халкын интектергән төп мәсьәлә ул заманда юлсызлык. Шушма елгасы аша салынган күпердән машиналар хәзер шәп җилдерә. Марат Әхмәтов күпере ул. Кайда гына эшләсә дә игелек кылып, халык күңеленә эше белән дә, төпле сүзе белән дә күпер корган. Дөрестән дә, тырышып эшләгәнне күрә, кадерен белә торган вакытлар. Марат Әхмәтовны районга күчерәләр. Балтачта башта район комитеты сәркатибе, аннан хакимият башлыгы булып эшли. Кибетләрдә бер нәрсә юк. Балтачка мендем дә Марат Котович янына кердем. Мен әйтәм, малай өйләнә, шушы әйбер юк дип. Зөлфия апай хәзер дип Сипа председателенә хәбәр бирде дә, бөтен әйберне төяктә төштек, менә ярдәм бит инде ул. Кырмыска кебек эшләгәндә генә уңышка ирешергә мөмкин дип әйткән Туган як газетасы журналистына Марат Әхмәтов. Балтач безнең өчен вообще был родной прямо. Хәзер дә Балтач дисәләр, телевизорны карыйбыз инде. Сезне дә телевизорда Фәрит Хәруновичта шунда инде президент
Әйе, әнә шундый тормыш мәктәбен узган авыл хуҗалыгы тармагын төптән аңлаган белгечне 1999 елны Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары һәм Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры итеп билгеләнүе табигый. Өстәвенә җитәкчеләр өчен әһәмиятле икенче югары белем дипломы да бар. Авыл хуҗалыгы фәннәре кандидаты дигән гыйльми исем алу өчен дә тикшеренүләр үткәрә. Әлбәттә, алар да кирәк. Әмма эшкә генә түгел, эшләргә дип килгән очракта гына нәтиҗәләргә ирешеп була. Марат Әхмәтов тырышлыгы белән 20 ел эчендә Татарстан Республикасының агросәнәгать комплексы шул хәдәр үсеш алды ки, ул Россия Федерациясе төбәкләре рейтингында алдынгы урыннарны били. Аның дәвамчысы Марат Җаббаров та ул сызган юлдан сынатмый дәвам итә. Күктән йылдыз алып бирә алса, эшләгән кешегә йылдыз да алып бирер иде дип әйтәләр аның турында балтачлылар. Бу сүзнең никадәр төгәл булуын Марат Гытыф улы Әхмәтовның тагын бер четерекле мәсьәләне шишәргә куйгач ачыкланды. 2020 елдан ул телләр комиссиясе рәисе. Татарстанда яшәүче халыкларның туган телләрен үстерү сагында тора. Комиссия рәисе итеп билгеләнгән көннән үк җиң сызганып эшкә кереште. Казанга, Чаллыга иярергә тырышалар безнең район үзәкләре. Менә безгә бик күп көчне куярга кирәк сезнең белән район җитәкчеләре белән берлектә. Бу барлык идарә структураларына кагыла торган хезмәт, бу бурыч. Безгә район үзәкләрендә эшне кайнатырга кирәк бик бу мәсьәләдә. Туган телне үстерү юнәлешендәге йөзләгән проектны тормышка ашырырга ярдәм итә. Күңел биреп эшләнгән нәтиҗәле чараларны даими үткәрүне хуплый. Олар арасында мәктәпкәчә яшьтәге мәктәп яшендәге балалар өчен әдәби китаплар, дәреслекләр бастыру юнәлеше дә бар. Балалар киләчәгебез, шуңа да балалар җырларын иҗат итүчеләр өчен махсус конкурста булдырылды. Яңа җырлар иҗат ителә. Бик кирәк, чөнки балаларга мәгълүматларны шушы әле күңелләренә тормыш тузаны кунмаган вакытта сеңдереп калсак, әти-әниләребезнең телен, татар телебезне. Ул телләрне гомер буе язатып барачагыннан соң шуңа күрә менә нәкъ балалардан, яшьләрдән тотыну бик мөһим. Язучылар өчен дә иҗат мәйданы ачык. Телләр комиссиясе белән берлектә уздырылган әдәби конкурс аша татар әдәбияты өр-яңа әсәрләр белән баетылды. Чит өлкәләрдән, чит республикалардан да үзләренең язмаларын тәкъдим итүчеләр инде ул татар телендә икән, рәхим итсеннәр. Без бит телебезне республикабызда гына дип әйтмибез, чәчелеп яши торган татар бөтен җирдә дә ул телебез сакланса, без аңа сөенәбез генә. Тормыш алдагысын үзе күрсәтә ул ди Марат Әхмәтов. Чыннан да замана баласы өчен туган телнең газизлеген аңлату өчен Галиҗәнәп шагыйрь дип аталган әдәби музыкаль кичәләр дә, татар сүзе кебек бәйгеләр дә кирәк. Күңелдәге изге хисләр яктырып телгә килде. Юкка гына дөньяда иң матур тел ул минем туган телем димибез. Марат Әхмәтов үз үрнәгендә район җитәкчеләрен, җитәкче вазифаларында эшләүчеләрне туган телләренең кадерен белергә өйрәтә. Һәр татар кешесе үзенең ана телен, әле безнең республикада дәүләт теле дә, аны мөмкин кадәр камилрәк белүне үзенең бер горурлыгы дәрәҗәсе дип кабул итәргә тиеш. Татарстан рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре буенча комиссия рәисе буларак ул республика күләмендә зональ утырышлар үткәрде. Һәр районның тел мәсьәләсендәге проблемаларын тикшереп, шишелешен хәл итәргә ярдәм итте. Балалар бакчаларында милли төркемнәр ачылды. Бала Сити мультилингваль балалар бакчасында татар телендә белем бирүче тәрбиячеләр һәм укытучыларның Туган тел Фест Республика күләм фестивале, акыллы уеннар дип аталган өстәл уеннары чемпионаты шул юнәлешнең күркәм мисаллары. Бу проект үзенең кирәклеген күрсәтте. Мәгариф һәм фән министрлыгы, Татмедиа, айрым матбугат чаралары, җәмәгать оешмалары, югары уку йортлары белән бергә эшләнгән бик күп проектларга теләктәшлек күрсәтелә. Журналистларга карата да үз фикере Марат Әхмәтовның: "Сез ярышка чыккан ат кебек, туктап калдың, төшеп калдың. Сез һәр чак даими иҗади эзләнүдә булырга тиеш", ди ул.
Телләр комиссиясе аша безнең телерадио компаниядә генә дә 10ннан артык проект гамәлгә ашырыла. Алар арасында «Мин әтине өйрәтәм» радиоспектакле, фидакарлар тапшырулары радио аша әзерләп тамашачыга җиткерелсә, игә илтүче юл, җыр дәресе, уйнагыз гармуннар, телевизион тапшырулар буларак эшләнә. Кайларга гына барсак та, республикабызның кайсы гына район авылларына барсак та, безне шулкадәр кунакчылык белән каршы алалар, әймән сөенеп каршылар. Һәм кая гына барсак та әйтәләр, бу тапшыру безгә бик кирәк, чөнки бу чын халыкча тапшыру. Марат Әхмәтов үзе дә җыр-моңга гашыйк кеше, гармунда да уйнарга үзлегеннән өйрәнгән. Чапай хуҗалыгында эшләгәндә үк оста гармунчы, оста җырчы иде. Авыл яшьләре арасында шуның белән дә хөрмәт яулады дип искә ала Борнак авылы халкы. Марат Әхмәтовның хезмәтенә күрә хөрмәте дигәндәй, мактаулы исемнәре дә шактый. Почет билгесе, дуслык, Александр Невский орденнары, Россия Федерациясенең авыл хуҗалыгы министрлыгы медале белән бүләкләнгән. Аның шулай ук Россия дәүләт спорт комитетына 80 ел медале дә бар. Марат Әхмәтовны Татарстанның көрәш һәм билбау көрәше федерацияләре президенты буларак та беләләр. Көрәш безнең милли традицияләребезне үстерү, телне саклау дип саный Марат Әхмәтов. Көрәштә төп сыйфат көндәшеңне җиңү түгел, үз-үзеңне җиңү. Марат Әхмәтовның тормыш баскычлары әнә шундый. Иң мөһиме ул аларны ялгыз гына түгел, гаиләсе, хәләл җефете Миләүшә ханым белән узган. Тормыш баскычлары буйлап күтәрелгәндә, тырыш, куйган максатларына ирешеп яшәүче ир-егетләрдә ил таяныр көч, рухи ныклык, үз-үзенә ышаныч була. Сез моны бик күп тапкырлар намуслы хезмәтегез белән расладыгыз. Әлеге тапшыру безнең телерадиокомпания һәм барлык турлыклы тамашачыларыбыз исеменнән Марат әфәндегә ихлас рәхмәтебез, олы хөрмәтебез булып ирешсен дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Чәчәкләр, аппак язлар микән, ак өметләр микән күзләрдә. Аклы күзләп үткән гомер үзенең битүсләрдә, акылларда җан җылысы алып, йөрәкләргә сасы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңел каласы иде. Яшәү дигән татлы сүзгә сыган, сыр ачкычы кайда кем беләр. Таң күзеннән гүя безнең гомер шык тамчысы булып түгелә. Ак күлләрдә җан җылысы алып, йөрәкләргә сасы иде. Ак чәчәкләр кебек аппак булып, саф күңел каласы иде. Кәмегезгә күңел тынычлыгы, гаилә бәхете, бер-берегезне яратып, яратылып шушы матур дөньяда яшәргә язсын. Без сезне яратабыз, Казан егетләре! Ömer tacı Özde aşı jiller, canlar yağış uşak dişlerine. Ak çiçekler yıldız bulur yana, ümit nuru sürgen kişlerine. Ak güllerde can cılısı alıp, yüreklerine salasıydı. Ak çiçekler bebek appak bulup, saf güngelle kanasıydı. Ak çiçekler bebek appak bulup, saf güngelle kanasıydı. Saf güngelle kanasıydı.